Айли Нәфисә зәңгәр күбәләктәй була. Зәңгәр күлмәген кисә, Нәфисәнең маңгай шәшен тибрәлдереп җейлисә. Тагын яшьлек шаукымымы? Юкла. Менә мин сине хәзер Башкортстан кызы Нәфисә Назарова белән таныштырам. Ул активистка, спортсменка. Өстәвенә матур тавышлы кыз да әле. Андый идеаль кызлар буламы? Була. Нәфисә Назарова. Син кайтмадың. Мансур Музафаров кие, Сахаб Урайский сүзләре. Düşman yavan darmar itken şakta yüreğinden kaynar kan damda Üzen ülsen matur ismen kaldı King vatanı vatanım daraldı Üzen ülsen matur ismen kaldı King vatanı vatanım daraldı. Нәфисә Назарова, Башкортстан. Концертмейстер, Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев. Афәрин!